Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бәйрәм атнасын бергә башлап җибәрик. Сез безнең программа аша күп кенә вакыйгалар, Бөек Ватан сугышы, тыл ветераннары, сугыш чоры балалары, аларны хөрмәтләү мизгелләрен күрерсез. Бүген безнең программада. Милләттәшебез профессор Әбделхан Әхмәтҗан татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен Бөтендөнья татар конгрессының медале белән бүләкләнде. Без аның белән 15-20 ел бергә эшләдек. Таптык 167 фамилия. Ульяновск өлкәсендә 73-нче җиңү язын каршы алырга әзерләнәләр. Без Берлингә барып итәрбез, моны башлап ләп ажалый. Тулыда яшәүче милләттәшләребез хакында Ләйсән Вафина. Тулы шәһәрендә исә татарлар бик аз. Шуңа да татар милли мәдәни автономиясе нәкъ менә биредә Новомосковск шәһәрендә эшләп килә. Яш Каралада Шык тамчысы китабы тәкъдим ителде. Шык тамчысының юышы аның кипсә дә файдасы кала. Будапештта узган вакыйгалар бик күп кызыксыну уятты. Россия мәдәният үзәгендә татар рухы бер бүлмәдә киңәшмә барса, икенчесендә менә шушындый Казанга багышланган күргәзмә. Бөек Ватан сугышы геройлары татарлар арасында да күп. Халык аларның исемләрен белә, хәтерли, горурлана. Батырлыклары бүген дә өйрәнелә, матур әдәби әсәрләргә әйләнә, тарих битләренә теркәлә. Мәскәү профессоры Әбделхан Әхтәмҗан үзенең бөтен гомерен Муса Җәлил батырлыгын өйрәнүгә багышлаган. Белоруссиядагы татар партизаннары хакындагы дөреслекне таныткан. Билгеле, аның хезмәтләре игътибарсыз калмый. Шушы көннәрдә Әбделхан Әхтәмҗан татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен бөтен дөнья татар конгрессының медале белән бүләкләнде. Хөрмәтле шәхесләрнең берсе танылган галим Мәскәү дәүләт халыкара мөнәсәбәтләр институты профессоры Әбделхан Әхтәмҗан үз халкына һәр вакыт тугры хезмәт итте. Әбделхан Әхтәмҗан бөтен гомерен татар милләтеннән булган Бөек Ватан сугышы геройларын өйрәнүгә багышлый. Профессорның һәм аның хезмәттәшләренең күп еллык тырышлыгы инде нәтиҗәләрен бирә. 40 елдан артык Әбделхан Әхтәмҗан Муса Җәлилнең батырлыкларын җентекләп өйрәнә. Әсирлектә үлгән татарларның үткән юлын барлый. Татарстан яңа гасыр каналы да галимнең эшчәнлеге белән һәр вакыт кызыксынып аны яктыртып килде. Алманиядә Муса Җәлил үлгән урында истәлек тактасы бүгенге сюжет героебыз Россиянең ат казанган фән эшлеклесе тырышлыгы белән куелуы хакында да Татарстан яңа гасыр каналы аша җиткергән идек. Белоруссиядә булган тарихи вакыйгалар, Идел Урал татар легионы 925-нче батальон солдатларының партизаннарга кушылуы хакында да сөйләдек. Бер 20 ел тому назад меня, элек, мынан элек демек дим инде. Абдулхан Абдурахманович айта, ярдәм ит табышырга фамилиялары исемнәрен дил бу кешеләрнеке. Без аның белән 15-20 ел бергә эшләдек. Таптык 167 фамилия. Вот. И китап чыгардык. И китапка кадәр Ментимер Шарипович Шамилев аша куйдык хәйкәл, автор городу Копти, Витебской области. Әлеге хезмәтләрнең нәтиҗәсе зур. Туган ил иреге нинди бәхәләр белән алынганын бүген һәр кеше яхшы белә. Книга была отмечена благодарностью Ментимера Шаймиева. Благодаря его поддержке книга была представлена на первом всероссийском съезде татарских краеведов. Там же, на съезде краеведов, к нам подошла корреспондент одной из татарстанских газет. Сказала, а список в алфавитном порядке, ну, конечно, как положено. И тут же нашла своего сельчанина. Да, книга работает. Весь практический тираж этой книги находится в татарских деревнях Нижегородской области, в библиотеках. Тормышы һәм хезмәтләре хакында тулырак Әбделхан Әхтәмҗан үзенең яңа җыентыгында Казанда нәшер ителгән «Познание. Судьба. Моя автобиографик» китабында яза. Сугыш чорындагы бала чагы, әти-әниләре һәм дуслары 70 еллык фән өлкәсендәге эшчәнлеге урын алган анда. Аның тормышы һәрбер кеше өчен үрнәк. Шуңа күрә бу китапны
укысыннар деп ойлайм. Талибилимдар, студенттар, башқалар, яшлар и қартлар тоже урнак итеп. Ол мында өзінің әнесі турында бик көп яза. Хәзір Мәскеуде Муса Жәлелге һәйкәл бар. Федерация башқаласында аны булдыруға Абделхан Ахтамжан турыдан-туры йоғынты ясый. Абделхан әфенде Советлар Союзы геройы Муса Жәлелнең кызы Шулпан Жәлелева белән дә аралашып яши. Профессорның һәр китабы Бөек Ватан сугышында катнашкан татарлар турында кыйммәтле шығанақ. Мәскәүдә танылған татар профессорының хезмәтенә багышланған кишә мәдәни үзәктә үтте. Сәләмәтлеге нашар булу сәбәпле Абделхан Ахтамжан үзе катнаша алмады. Шарага аның якыннары, туганнары килгән иде. Татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен профессор бөтен дөнья татар конгрессының медаленә лайык булды. Татарстан яңа гасыр каналының теләктәшлеге белән бүләк профессорның улына тапшырылды. Яқыннары әйтуінше, бүгін профессор Абделхан Ахтамжанның түп хиялы хизмәтләренең татар теленә тәржимә ителеп бастырылуы. Гүлия Садыйкова, Дина Газалиева, татарлар, Мәскәү. Олар ел сайын шулай. 9 май яқынлашқан көннәрдә бистәдә яшәүче сугыш һәм тыл ветеранларын, балаларны сугыш кырларыннан кайткан машиналарға, мотоциклларға утыртып, урам әйләнәләр. Аннан соң урман буендагы күл буенда ушақ ягалар, қазан асып, сабыйларны солдат бұтқасы белән сыйлыйлар. Сөзебез Ульяновск өлкәсендәге фронтовик хәрби техника автоклубы егетләре турында бара. Моннан 3 ел элек берничә эшмәкәр татар егете ойыштырган кызыклы клуб эшчәнлеге турында үз хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр. Приезжаем до леса, все, пушка, и там расположимся, все нормально будет. Олар нинди генә юлга чыксалар да, беренче эш итеп, әнә шулай җирлекнең картасын карап, барасы юлны, тукталасы урыннарына билгелиләр. Чөнки бер-береңнән аерыла калсаң, булай табарга уңайлы. Шуннан соң гына алар юлга кузгала. Ә мондый гадәти булмаган клубны оештыру идеясе белән, моннан берничә ел элек шушы бистәдә яшәүче эшмәкәр Марс Минашетдинов чыга. Нәрсә син кирәк дигән, балалар тарафыбызның группаларыбыз үсәләр, ланнарыбыз үсәләр. Аларга безнең нәрсә ул? Аны белмәдек, булгасы инде историянең югалып итенде ул. Телебезне белмәсәк, динебезне белмәсәк без берсәк историяны аңларга кирәк. Татарстанның Чүпрәле районында туып үскән Марс 1976 елда Ульян шәһәренә килеп урнаша. Шулай бер елны авылга кайткач гаражда фронтовик әтисеннән калган уатык инде зок еллардан бирле күгәреп ятучы автомобильгә күзәтшә. Бу машина инде 1970 елдан бирле бергә тора минем белән. Әтәйдән калган машина инде бу. Кертеп заводка берип, лаптоп чыгарып инде, дуслар белән бергә киңәшләшеп, общий бергә шул җиңү бәйрәмен каршы алырга тырышабыз. Марсның дусты Валерий Таптыгинга да кем әйтмешли техника җене балачактан ук сугылган. Урамда, я музейда нинди генә иске техника күрсәм дә, тыныч кына узып китә алмыйм ди ул. Отец войны привез, он ранен на 42-м Житомир освобождал. Водителем был снайпер, охотников, и он привез оттуда разобранный уже, разобранный. Потому что ленд-лизу надо было, этот американский сдавали, наших мало было. Он разобранный, после взрыва привез, уже восстановление подлежит. Лежал в гараже, там у отца лет, наверное, 20. Давай попробуй-ка. Без Берлинга барып итәрбез моны башлап белә, пожалуй. Алла тиресе, Алла тиресе. Нәсел тамырлары Саратов якларына барып ташкан Фатих абый исә әлеге автомобильне узган гасырның 80-нче елларында бажасыннан сатып ала. Ул вакытта кыйммәт булып тоелса да, хәзер алганыма үкенмим ди. Мин восстановить иттем үзен. Красить иттем весь. И хәзер вот. Жиресе? Еремин, да. Хәзер чыгабыз 9 майга. Фатих абый гаиләсендә фронтовик әтисе истәлеге булып бар тик әлеге машина гына сакланмый. Аларда тагын берничә гаилә яткәре бар. Ул сугышта булды 43 года. Әрбере калды, вот бу гвардия значогы, анака ремень анака. И сапоги сугыштан килделәр ала. Гомер буе машина руле артында эшләүче Фатих абыйга, менә бу җиңел автомобиль исә әтисеннән сугыш ветераны Шиһабетдин абыйдан кала. А бу вообще уникальная машина. Бу дядя минеке булды.
ну тоже үлді взяли ветеран войны. Да, и ол ветеран ты делил, да, сугышта булмады, но служил Монголияда после войны как раз вот под 50-е года. И генерала возил армейского. И тегесе качан Самарада булдулар, Бирязи не отдает бу машинасын. И бул да ул Саратовка үзеход беле итәүзен. И вот с тех пор ул разобранный булды мин үзенән алдым. Джидым, укуйдым, весь вот ход какой дым изен. Сер түгел, мыннан 70-80 ел элек эшләнгән автомобильләргә запас шәсләр, детальләр табу да бүген җиңел эш түгел. Аларны үй шартларында ремонтлау да шактый катлаулы. Бу машинаны без заводта кребес аттык. Бу беткән машина иде инде, бу иске машина иде. Авыр табырга запчасти, очень авыр табырга запчасти. Уже безнеке түгел мотоцикл. Поэтому, да, ну... Күп запчасти булаларга безнеке мотоциклда. Туркиле. Туркиле, анда була куярга. Безге жеңу алып келген автомобильләрне, тарихи машиналарны карап тикшереп тору авыр түгел. Ә менә аларны ЮХИДИ-да теркәү зур проблема икән. Был и у начальника ГИБДД, ул әйтте помощникам, давай, гос, поможем оформить үзен. Так и не могу оформить бу машинаны. Клуб әгъзалары дөрес әйтә. Бу алар өчен генә түгел, ә безнең өчен, киләчәк буын өчен дә кирәк. Дисциплинасы шул кадәр. Шул сугыштан соң бирле һаман шулай бирләрне саклыйлар моны. Барда бит үз әйберләр, берсен бер арыштырмаган запчастьларын сорап бердем, кызыгып сорап бердем. 500 запчастьлар торалар барда. Менә бу техникаларны бүгенге көнгә кадәр саклап торучы, ухаживаючы, обслуживаючы егетләргә бик зур рәхмәт. Без генә түгел, безнең балаларга да, внукларга да шушы бәйрәмнәрне искә төшерер. Сергей Кирек. Ульян Сылкесінен Рамис Сафин, Татарлар. Сәяхәтләребез дәвам итә. Татарлар тапшыруы самауарлы пряникле Тула өлкәсендә булып кайтты. Биредә 12 мең татар яши. Олар күпләп Новомосковск шәһәрендә төпләнгән. Без берничә бистәдә булып, алар белән очраштык, аралаштык. Бергә татарлар кайчан һәм ничек килеп урнашкан, һәм бүген ничек яшиләр, гореф-гадәтләрен саклыйлармы? Сүз Лесян Вафинага. Тула өлкәсе безне шау чәчәкле табигате, шымырт, ләлә, яшел яфракларның язгы хуш исләре белән каршы алды. Рәсми мәгълүматлар буенча Тула өлкәсендә 12 мең татар исәпләнә. Алар төрле бистәләр һәм шәһәрләрдә күпләп яши. Новомосковск, Киреевск, Узловой, Щекино һәм башкалар. Тула шәһәрендә исә татарлар бик аз. Шуңа да татар милли мәдәни автономиясе нәкъ менә биредә, Новомосковск шәһәрендә эшләп килә. Новомосковск шәһәренә 1930 елда нигез салынган. Яшеллеккә күмелгән кечкенә генә шәһәр, Тула өлкәсенең сәнәгать һәм икътисади үзәге. Истәлекле матур урыннары күп Новомосковск шәһәренең, шуларның берсе Дон елгасының Шишмә башы. Әлеге зур елга нәкъ менә шушы урыннан башланып китә икән. Милләттәшләребез бирегә ничек килеп төпләнгән соң? Регионга татарлар килделәр в основном 30-е годы прошлого столетия. Монда ачылды Подмосковный угольный бассейн да шахталар. А каменный уголь, хоть он и бурый, этэлер, ул вот бу жерде, Новомосковск, Венёв, Узловая, Донской, Кимовск, Грицовский вот этот поселок, эзгене Тулу жагандан да бар Киреевск. Вот шул шахерде бик куп шахты ачтылар. А безнең татарлар бит шахта, Донбасска, вот. Ну, монда килделәр. Татарларның күп өлеше шахтага килсә, икенче өлеше бирдә урнашкан СССРның иң зур хим комбинатларының берсенә эшкә килә. Репрессиягә эләккән милләттәшләребез дә Тула өлкәсендә төпләнеп калган. Бөек Ватан сугышында һәлак булган солдатлар арасында да татарлар шахты була. Аларның фамилияләре Дон бакчасындагы һәйкәлләрдә уелып куелган. Без Чувашкида, Шогратан аулын беләсезме? Хабан турында телевизорда сөйлисез. Шул Шогратаннан Батыровск район Таттимеши деген аулда Чувашкида тудым. Монда ничек килеп урнаштыгыз? Монда инде килеп урнаштым, ничек инде армияда сурет кәсен бит. Кай бәрәләр шунда барасың, шулай итеп Новомосковска килеп урнаштым. Мондай без
туғандар шулай біргерек жиылмақ керейбіз, шулай квартиралар біргерек алабыз. Шулай деп яшейбіз. Өзіміз пенсияда. Дейбіз, шәһәребіз матур. Менің әтім мұнда келгенне 35-ші жылға. Мұнда шахталар еді. 36-ға көрешіп, мұнда біз туғанны, мен туғанны. Мұнда бірді, қатшы ауылдашылар. Барда Дрожановский район, в основном, он обыгна из Яной. Да, она чуваши, да. А без Дрожановский район, да, барам да. Рахик тоже. Нет, мир, у меня Рахик тоже. Казан. Казан. Аталарым Казаннан келген. А без шел бы, да, барам да. Практически шел Бушак тогда бы, да. Көбіштәдер Дрожановский район. Шахтерлар бар да. Милләттәшләребезнең үз зираты, үз мәхәлләсе бар. Мәхтәрият гөрләп эшли. Татарлар милли ризыкларны бик яратып пешерәләр. Яңа гасыр каналы аша балаларын да татар җырлары, сәнгатебез белән таныштыралар. Кыскасы, Тул өлкәсендә гөрләп яшәүче милләттәшләребезгә чын күңелдән сыкландык. Алдагы тапшыларыбызда аларның тормышы, яшәеше белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез. Ләйсән Вафина, татарлар, Новомосковск шәһәре, Тула өлкәсе. Біздің ижат түркіміз Мариэл Республикасының Ешқарала шәһәрендә булып кайтты. Татар мәдәнияты үзәгендә Шық тамшысы китабының тәкъдим итү кичәсе узды. Әлеге китап Мариэл татарларының күптәннән көтеп алынған республика күләмендәге беренче шигырьләр җыентыгы. Тезүчеләре Фирзия Сабиржанова һәм Рәйхана Гаязова. Киләсе видеоязмада әлеге китап битләрен уктарып алырбыз һәм Татарстаннан читтә яшәүче җирле шагыйрьләр, язучылар иҗаты белән таныштырырбыз. Ниһайәт, безнең фикерләр бүген чыга дөньяга. Эшне алып баручыларга чиксез рәхмәт аларга. Тәнкыйт ялваруларын укып, берәү утырса акылга, Сизия белән Рәйханәгә җәннәт ишеге ачыла. Мариэл Республикасында яшәп иҗат итүче шагыйрә Сәмәүи апасы Фиулина бүгенге чарага карата үз хис тойгыларын әнә шулай шигырь юлларына салып сөйләп бирде. Шық тамчысы китабында аның иҗат җимешләрендә күрергә мөмкин. Татар халкы аның киләчәге турында борчылып иҗат итә ул. Китапларның әһәмиәте халыкка үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклауда. Тәртипкә өйрәтү күбесенчә инанда. 550 битле китапка республикада яшәүче 100гә якын җирле татар һәм рус шагыйрь язучыларының әсәрләре тупланган. Монда Мари елда туып, шушында яшәгән татарларның чәчмә әсәрләре, шигъри әсәрләре керде. Аннан соң менә без элемтәне өзмибез. Чит төбәкләрдә яшәгән татарлар белән аларның әсәрләре керде. Башка регионнарда яшәгәннәр, хәтта читилләрдә яшәгәннәрнеке керде. Шық томчысы Фирзия Сабиржанова һәм Рәйхана Гаязованың уртак җимеше. Басма 4 ел дәвамында әзерләнгән. Фирзия ханым эчтәлеге өчен җаваплы, Рәйхана Гаязова китапны техник һәм бизәлеш яктан эшләгән. Ничек дип әйтим? Бер яктан авыр, ә икенче яктан, если теләк, эш, үзебезнең эш икән, авыр түгел. Шунысы куанычлы, әлеге китапта тарихи яктан да, әдәби яктан да шактый уңышлы әсәрләр тупланган. Аларны укып чыкканнан соң, Мариэлда гомер итүче татарларының тарихы да, яшәеше дә, гореф-гадәтләре дә күз алдына килеп баса. Безнең татарлар үзләренең тарихы белән дә, теле белән дә, милләте буенда орланырга бик ярата. Шуңа күрә менә бу китап чыгу, бу бик күңелле нәрсә дип табам мин. Укып әле кыска гына карап чыкканым, анда безнең бик белгән кешеләр күп, безнең республикада шундый яхшы язучылар да, абруйлы кешеләр дә, акыллы кешеләр дә бик күп. Мариэл яклары татар шәхесләренә бай, исемләре әдәбият тарихында мәгълүм булган Гайнан Кырмаш, төбәкнең күренекле дин галиме Хафизетдин бине Насретдинның оныклары белән бер рәттән әле яңа гына каләм тибрәтә башлаган яшьләрнең әсәрләре дә уртак басмада урын алган. Минем шигырьләремне менә шушы Шык тамчысы дигән китапка чыгардылар. Анда барчылык шигырьләре түгел инде.
Булса да, һәр беребезнең, һәр бер Мари республикасында язучыларның шигырьләрен, җырларын анда чыгарганнар. Мин бик шат моңа, бик тә рәхмәтле, мен чәчәкләр алып килдем. Китапка кергәнлеген беләм, мин бик горурланам, бик зур әһәмиятле, бик зур китап инде бу. Моны җыя алган шушының республика буенча шушылай туплаган җыючыларга, оештыручыларга мин бик зур рәхмәтле. Бу китап яшьләргә дә кирәкле. Әле безнең республикада моның кадәр зур тупланган матур китап әле юк иде. Безнең балаларыбыз, балаларыбызның оныкларыбыз укыйчаны, киләчәк буыннарыбыз укый, әлхәмдүлилләһ. Мин шуңа сөенәм. Әлеге җыентыкны чыгарырга ярдәм күрсәткән фидакар кешеләр хайран. Мариэл республикасының татар мәдәнияте үзәге дә шундыйлардан. Аларның милләт өчен башкарган эшләре байтак. Ан эштәлеге бик зур дип әйтергә кирәктер. Бәлки күп шигырьләр табигать турында, татар теле буенча әйтелгән инде. И минемчә бу китап менә мәктәптә как пособие шикелле кулланып була бу китап белән. Инде бу китап ара инде студентларга да рефератларма, диссертацияларда язып була. Татар мәдәнияте үзәгендә зур бәйрәм билгеле, без дә буш кул белән килмәдек. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезгә Кукмара сәүдә маркасының иң яхшы эшләнмәләрен бүләк итү күркәм бер традицияга үрелде. Менә бүген дә мәрмәр дип аталган линиясеннән 3 литрлы ит кыздыра торган табаны без Мариэл республикасында яшәүче татар шагыйресе, иң өлкән татар шагыйресе Сәмәвия Пасафиуллинага бүләк итәбез. Рәхим итеп алыгыз. Аның рәхмәтләре ялсын Аллаһ Таала. Рәхмәт ялсын теләкләрегезгә. Шык тамчысы китабы Мариэл республикасында һәм аннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен тагын бер горурлык тамчысы булыр. Роза Дятулина, татарлар, Йошкар-Ола шәһәре, Мариэл республикасы. Будапештә узган вакыйгалар бик күп кызыксыну уятты. Хәбәрләрегез, уй-фикерләрегез өчен рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Дәвам итеп, без бүген сезне Моҗарстанда яшәп иҗат итүче рәссам һәм фотограф белән таныштырырбыз. Татар халкына булган хөрмәтне күрү, аны үзенчәлекле итеп иҗатында чагылдыру бөтен кешегә дә бирелмидер. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Россия мәдәният үзәгендә татар рухы бер бүлмәдә киңәшмә барса, икенчесендә менә шушындый Казанга багышланган күргәзмә. Шүрәле су анасы Казан, гомумән без үзебезнең баш калабызда сыман хис итәбез. Менә нәкъ Венгрияның баш каласы Будапештта бүген кызыклы күргәзмә ачыла. Аның авторы Ференц Контры Казанда берничә ел яшәгән. Я проработал 40 лет в венгерской дипломатии, и мой последний пост был как раз в Казани. Мы с женой пожили 2 года в Казани. Где я был генеральным консулом, наша задача была открыть генеральное консульство. Но я любитель фотограф. И в свободное время мы ездили по Татарстану, где столько хороших мест, исторических мест, столько красивых мест, природа красивая, красивая, люди очень симпатичные, красивые. Кто-то посмотрит наш Facebook-профиль, то помимо венгерской тематики, на втором месте это татарская тематика. Это просто из-за того, что мы любили там жить, нас очень любили, очень уважали. Ведь мы открыли первое генконсульство стран Евросоюза. И пока что это единственное генконсульство стран Евросоюза в Казани. То есть нас любили на политическом уровне, и мы были достаточно активными в культурной жизни. Меңләгән фотолардан 30-ныгына сайлап алуы иң авыры булды. Алар бит татарларның үзләренә һәм татарларны белмәгән башка милләтләргә дә кызыклы булырга тиеш ди ул. Искәртеп үтсәк, бу вакыйга Аурупа татарлары альянсының 5 еллыгын бәйрәм иткән көннәргә туры килде. Ике иҗат кешесенең күргәзмәсе тәкъдим ителде. Берсе Ференц Контра милләте буенча венгер, маҗар, икенчесе Моҗарстанда гомер итүче татар рәссамы. Мои родители казанские татары. Отец после войны под ранением направили в госпиталь в Ташкент, и он там остался, он добился карьеры профессора исторических наук,
Әйінді шындай зиялы ғайләді өскен егіт сәңғат елі бұйлап кеткен. Иңелік ол милли бізәкләріне қыш білән шығылләне. Мәшітлер бізі, онан портретлар пейзажларға көше. Вот этот восточный колорит, он у меня генетический, потому что я знаю татарское направление искусства, и это тоже связано с цветами, с орнаментом. Душа татар, она как цветы, она такая очень яркая, красочная, позитивная. Я просто жажду, просто желаю и мечтаю побывать как можно быстрее в Казани и активно участвовать в татарском культурном направлении. Это моя мечта. Я уверен, мои родители ушли рано из жизни, но я уверен, что мои родители бы радовались за меня, что сын хочет показать культуру татарского народа, да. Мой отец был очень творческий, он играл, немножко рисовал, пел татарские песни. Я вырос на татарских песнях, на татарской культуре, и это меня всегда возбуждало, это дает мне вдохновение, стимул. Біздің хәр ұшырашу, бәлкі инді татар жырларын, яңғырашын ұныта башлаған татарларыбызны қобаттан уятып, кімлігін танытадыр. Неші кіне болмасын, олар өз езлерін сақлай. Бас қызыма пипа, сен басма, сен мен басам, сенің басқа мызларын, менің кетерім басам. Лейсен Асылдырдинова, татарлар, Будапешт, Мажарстан. Бүтін дүниеда сибіліп яшаушы милләттәшләребез турында қызықлы видео язмалар біздің топшыруда. 9 май күні татарлар топшыруы һәр уақыттағыша бәйрәм шығарылышын тәкъдим итәчәк. Бүйек җиңүңә 73 ел уңайыннан Қазанда узган вакыйгалар турында һәм Россия төбәкләрендә эшләүче хәбәрчеләребез ярдәмендә әзерләнгән махсус шығарылышны карамый калмагыз. Сау булыгыз.